Тәүге тапкыр үзебезнеңчә, татарча распаковка. Аларның нәрсә икәнен мин беләм, ләкин Лилия белми. Ой, үләрсең. Milli товарлар барысы да бер урында. 7 яшьтә дә шундый аюга карап, ой дип торып була икән әйе. Көтелмәгән. Матурда. Безнең аяның исеме Габбас. Габбас. Тәйердә. Сильно совершенно бетте, что ли? Специально, что ли, ты делаешь такие вещи? Күңел җылысы белән эшләнгән товарларны теләсә кайсы вакытта, теләсә кайда тотып алып, сине энә күзе аша үткәрәбез. Керегез, карагыз, язылыгыз. Шуны иртә була уятасы түгел, әлбәттә. Иң шәп товарларны уйнатабыз. Һәм акча өләшәбез. Менә ул конверт, içinde акчасы да бар. Бик тиздән. Дуслар, хәерле көн. Сәлам, сәлам. Минем янымда бик яхшы кеше, Чаллының иң уңган булган шагыйрәсе, журналисты. Лилия, синең исемнәрең бик күп инде. Барысын тизеп китеп сөйләшә. Бу урында стоп дияргә кирәк. Дуслар, дөресен әйтим, шушы распаковкадан соң минем тормышым икегә бүленде. Моңа чаклы журналист, шагыйрә, мәйдан журналы хезмәткәре, 2 бала әнисе Лилия Гыйбадуллина минем өчен апа иде. Ягъни Лилия апа. Ләкин бу очрашудан соң ул Лилиягә әйләнде. Хәтта шундый шартта куйды, әгәр дә Лилия апа дисәң, видеога төшмим. Әгәр димәсәң, ризалык бирәм. Шуңа да апа сүзе белән хушлашырга туры килде. Әле мин мәктәп баласы булган чакта Чаллыда укыганда Лилия иҗади балалар белән шөгыльләнә иде, төрле иҗади конкурсларга алып чыга иде. Менә шуннан ябышып калган Лилия апа дигәне. Ярый, дәвам итик. Бүген распаковка булачак. Без сатып алдык маркетплейста милли товарлар. Алар барысы теге яки бу рәвештә татар теле белән бәйле. Аларның нәрсә икәнен мин беләм, ләкин Лилия белми. Шуңа күрә аның эмоциялары бүген ихлас булачак. Башла син, мин сиңа толы ирек бирәм. Әйдә, менә бусыннан башлыйбыз. Әйе. Карап торганыннан. Ни бу? Ни бу? Монда клей. Монда әле үзеңә эшләп бетерергә кирәк, әйме? Әйе, Кызык кына эшләгәннәр, ярты эшен үзләре эшләгәннәр, ярты эшен. Минем малайлар ачса, моналарга бик кызык булыр ия. Менә кара, Лилия, подставка под цветы дигән әниемә. Әниемә. Хәрефләре аерым. Димәк, ниемә. Бу гөл. Гөл савыты астына подставка. Хәрефләре менә монда булаймы? Тоташтырып тора. Әйе, менә бу яклап кара, менә монда ничә хәреф. Монда булар җидәү. Тишекләре күбрәк ахрысы. Димәк, хәрефләр басып тора торган була. Лилия, әйдә без сиңа үй эше бирәбез. Син малайларың белән бергә моны җыясың. Бу бүләк сиңа булачак. Соңыннан синнән отчет көтәбез. Тагын инде открыткада салганнар, әйме? Открыткасы да бар, клее да бар, бүтән кирәкле әйберсе монда. Бер теләк мазар юк микән? Буш калдырганнар. Бу бит инде әнисенә бүләккә куясы открытка. Булды бу. Ой, шәп. Минем монда бер күргәнем юк иде. Менә. Рәхмәт. Лилия һәм аның улларына 5 лайк куябыз, өешен башкарып чыкканнар. Инде товарның интернеттагы отзывларына күз салсак, берничә тискәре фикерне исәпкә алмаганда, булай әйбәт үзе диләр. Менә бу кечкенә эшне ачабыз әйдә. Минем шундый пырдымсызрак була торган гадәтем бар. Юк, кай вакыт бит ул бүләкне ачканда шул казар түзәе күземсез белән ашасы килә. Шуңа күрә ул бик аңлашылган процесс. Бүләк ачу ул бит инде. Менә булай распаковка. Җитмәсә булай камера алдында. Күңелле. Нәрсә язылган монда? Узоры народов России, татарские узоры. Карамель дигән. Сауты матур инде. Сауты шәп. Бу элекке заманнарда калай саутлар була иде, әйме? Әйе, точно шул булган бит. Ой. Ностальгия. Так, куйылайлар. Карамельләре куйыла. Чего шырламыган моны? О! Менә. Бу хәзер әйдә бездән дегустация. Ах. Әйдә. Берсе мин калып калыйм. Теге урысча мәшин приторный да түгел, әйме? Инде шундый йомшак тәм. Балачак тәме.
Bizningki bitta mana shunday konfet bor ya. Biz o'sganda. Bu bir o'zida bet shul shirdan bola shaqqa terasa. Biz bet endi sevib shir bolalar. Sen aytib o'ldiraymi? Yo, men 91-yil, men Shikda tug'an, Sovet bilan Sovet bo'lmagan shurda. Men 80-yilda o'zi shulay ravan. Aның bir tane sovutig'idan. Sovuti da bek motor. Aның karameli bitsa, bunda durustda boshqa aybirlar, motor aybirlar, Ayyo. biz yana aybirlar solargan Ana ekan. gul yonini nima degan bo'lak? Konvert bu. Bu ipingga yog'arsin deb ataladi. Yo'g'arsin. Nechga bo'ylaysan, bu ortiq grubi tugilmikan? Yo'q, bu anglashila. Ipingga yog'arsin. Tomoq tuq, usting butun bo'lsin. Do'stlar, biz bu konvertni sizning orada o'ynatashaqmiz. Buning ichine biz o'qsha solashaqmiz. Lekin sumasini aytmaymiz. Mana ul konvert. Yozuv hamanda shu kelish ipingga yog'arsin, ishinde o'qshasi da bor. Sumasini aytmaymiz, jing'ishi bilashak, aytashak. Shunga ko'ra qatnashig'iz. O'qshasi da bor. O'qshasi bor. Ipiga yog'ar. Bilim balki ipigagina tugul, boshqa birga da yog'arga yetar o'qsha. Вот konkurs shartlari turida biz hali ayrim aytirmiz. Qisqasi totarsha ham yumoristik, mana shoyan birtiga qutlab nindidir g'oliy tilakkina tugul. Ega mana buni oshib qaraylik hali. Ayda. Bu bek qoti turilgan bir. Mana sog'ashirga bir ko'rasizmi? Liliya, biz bu bo'lakni o'ynatashaqmiz shoyaq tomoshachilar orasida. Mana bu Pupurishka deylar bitinini, pupurishli plyonka. Ona bosqalaganda nervlar tinchlanadi deylar. bizga bek kerak. Ijodiy kishilarga bek kerak. Hozirgi zamonda shunday motor ettirib, nakleyk bilan yopishtirib qo'yilgan. O'yinchiqdir bu, o'yinchiq bu, yumshoq o'yinchiqdir bu, emas? Voy, tubatayli oyu. Sirmasida bor baylangan. Qarag'izadli. Bu oyu mindatiga bir ikki shag'imdan shunday neni Liliya shag'imni o'yatdi. Qara 37 yoshda da shunday oyog'iga qarab, voy deb turib bo'lar ekan-ku. Ishlab bo'lmasin endi. Bizning mana Anida o'zining tegi Sovet shurindagi o'yinchiqlarini yaratib isga ola. Shu aytib, bu o'yinchiqni da biz do'stlar o'ynatashaqmiz. Menga ism qo'shasi bo'laymi to'tarcha. Kim deb qo'shamiz? Mana birinchi bo'lib tilga kelgan ismi. Bizning uyda oyu bor edi. Malaylar mishqa qo'shamiz deganlar, yo'q, men aytam bizning uyda o'ris oyuvi bo'lmay, ayda to'tarcha ism o'ylaymiz. O'ylab turg'ach o'ylab topdilar. Bizning oyoning ismi G'abbos. G'abbos. Nishlab? Nildirek assotsiatsiya. Oilangizda G'abbos ismli Nildirek kishi bor. Bilmayman, bizda unday kishi yo'q. Mana u oyoqqa qaradik-da, biz uning ismi G'abbos bo'larga tegish. Ne u hozir G'abbos. Lekin bu G'abbosga to'pasroq bizning oyu zo'r. Ham ultibatayli-da tugul. Oy, bek uzoq o'yladik. Liliya bilan oxir shikda xo'jasi ona ismni o'zi qo'shar degan o'rtaq fikrga keldik. Lekin Liliyadan bori tek bir tilak ismi oyuni totarsha bo'lsa edi. Bu senga o'zingga qoldirib olasan. Antistres. Bugun bo'laklar kuni, bo'lakli biz borimiz. Shu videodan so'ng men shu aytirib o'tirarman endi. Ayda men mana bu zo'ray bir noshtam yoraymi? Hurmatli ota-onalar, tarbiyachilar, o'qituvchilar, sizning e'tiboringizga 4-8 yoshdagi bolalarga totar tilida so'zlik minimumini tez esda qoldirishga yordam eta turgan o'yin taqdim etamiz. Sening bunday o'yinchiqlarni ko'rganing bormi? Ustal o'yindan. Men bunday o'yin ko'rganim yo'q ekan. Men bilasan narsalar ko'rganim bor. Tatariston rayonlari har bir bor. O'tiga o'yin deb aytib bo'lmaydi uni. Esda qoldirish, ko'rgazma narsa. Qiziq. Buning temasi nindi? Волшебный паровоз. Mana tılsımlı parovoz. Ham eng muhimi, men bu o'yinlarni o'ynaganda aylanlar bolalarning o'zlarini o'ynab turasiz tugul, men sen o'ynasang, men sen shunday motor o'yin ishini sen o'ynamaysan, o'zing o'tirib o'ynarga. Albatta. Ana eng og'ir shumsida eng keragida. Ya'ni abi bobay birgalab Siz o'zingiz o'ynab ko'rsatirga kerak. Nindida bo'lsa mana ustal o'yinlari, mana maxsus chiqarilgan onday o'yinlar bormi-ki bolalar uchun? Bolalar uchun bor, ular totarsha mening ko'rganim yo'q. Sonlar bilan shuluq loto bor emi. Anlaratiga narsa deb ataladi. Esda qoldirib kartochkani ochib yoqib qo'yasizmi? Uni deb ataladi, onday o'yinmi? Totarchasi bormi yani? Totarchasi yo'q. Yo'qmi? Mana totarchasini. Shaysan shab bo'lar yo'qmi? Qiziq bo'lar yo'q. Albatta. Mana Tubatayli o'yinlar. Так, shiratdagi tovarni oshir oldindan Liliya, men sening ko'zlaringni yumuvingni so'rayman. Ish degach osharsin. To'xta qolmay ko'zingdan ish ko'rinam ekan. 1 2 3 ko'zingni och. Bismillah, oldan aytib qo'ydim. Anda shunun bir frazasi bor edi. Sen narsa, ishing bitdi что ли? Ты что, специально так делаешь? Сильно совершенно битты, что ли? Это работа все. А? Специально, что ли, ты делаешь такие вещи?
Менә Marketplace'та Рөстәм Нургалиевичнең йөзе төшерелгән битлек сатыла. Бу беренчедән кемнең башына килгән идея, икенчедән моны ниндирәк ният белән сатып алалар микән? Тотып карыйсың киләме йөзен? Юк, нигә тотып карыйсым килми? Чөнки ул шул хәтле шаш ясалган. Ул бит мин аңламыйча фотографиясын алганнар да фотографиясын бастырганнар, әйме? Аны хәтта күз урыннары бар бит әле. Күзе аныкы, күзләре минеке. Кешене иртән булай уятасы түгел, әлбәттә. Икенче битлеге бар бит әле шушы сериядан. Асыда тота милли немец аңа. Анысы үзебезнең татар кешесе. Менә әйләм мин сиңа берничә подсказка бирәм. Әйе. Соңгы арада шул кадәр нык популярлашты ул. Үзебезнең татар егете. Шул кадәр популяр хәзер Аңа ничә яшь? Аңа бер 25 яшьләр тирәседер. Үзебезнең Татарстанның бер районында туып үскән егет. Кинәт кенә Россия йолдызына әйләнде ул. Рузильмани. Яхшылай, салам, ел! Слово пацана. Карадыңмы сериалны? Карадым. Ничегрәк синең фикерләр? Каршылыклы. Шулаймы? Каршылыклы. Рузилең уйнавы ошадымы соң сиңа? Рузильне уйнау ошады. Каналга якынлап китеримме? Кайсы сиңа битлек күбрәк ошый? Рузилнекеме, әллә Рөстәм Нургалиевичнеке кем икән? Әлбәттә, аңлый, бу бик провокацион сорау. Рөстәм Нургалиевичнең битлеге күбрәк ошый. Нишләп? Чөнки ул җитдирәк дип әйтим. Дәрәҗәлерәк дип әйтим мин сиңа. Киеп киясең киләме? Юкмы? Ярый. Бөтен кешегә дә кияргә батырчылык итми шул. Менә мин батырчылык иттем, дуслар. Ленар Батыр. Минемчә, мондый битлек белән артык шаярырга ярамый торгандыр ул. Marketplace-тагы отзывларга күз салсак, Рейснең битлеген алуын алалар, ләкин әйтик, Ирина Аллегрова яисә Валерия Меладзены кадәр үк түгел. Чыннан да сак эш итегез, дуслар, әгәр дә ала калсагыз, ләкин банкка барып, мондый битлек белән кредит яки ипотека аласы түгел. Безнең соңгысы калды бит. Бик җиңел ачыла. Бик җиңел әйбер. Күрәсең, моның белән без шактый сак ишетергә кирәктер. Югары категорияле мәтрүшкәле барлыган яфрагы белән. Анда Тукай да бар әле самокатта бара торган. Ай, үләрсең. Әле аны истәп карасаң, тагы да үлмәледер әле. Әле аның инструкциясе дә бар. 95 градустан да ким булмаган кайнарлыгы суга аны 4-7 минут тотасың дигән. Карагат яфраклары бар. Юк, бу мәтрүшкә. Мин карагат дип сөйләшәм, карлыган. Сезнең якта шулай дип сөйләшәләрме? Безнең авылда шулай дип сөйләшәләр. Карлыган нәйме? Әйе. Син кайсы авылдан әле? Әҗмәт. Әҗмәт. Такталаш. Безнең бит әле тагын бер мөһим товарлар бар. Ул да булса татарча авто ябыштыргычлар. Без аны 1 ел элек чыгара башладык. Россия буйлап тарала башлады. Алар минем иптәш малай бар. Ул үзенең машинасына шулай ябыштырды, чәй эчәбезме дигән. Менә хәзер чәй эчәбезме дигән шундый нине шушы җирне сөртеп куйдык без. Матур итеп хәзер бер клейтеп куйсак, главное тегене уровень да алмадык Ленар. Уровень белән матур итеп. Хотя монда Җиле дә бар. әкрен җил бар монда. Чәй эчәбезме? Бүген арттан капламасын. Монда линиялар күрәсең, менә линиялар. Шул линия белән тигез килә. Әзгенәндә килмәде тигез. Кем карый инде бит юлда. Әйе. Главное чәй эчәргә. Менә. Четко. Слушай, әгәр дә сине юлда туктатсалар, һәм әйтәселәр, "Кара егет, син бит чәй эчәбезме" дип, чәең бармы дисәләр, нәрсә үзең белән чәй итә торган буласыңмы? Юк, без любой заправка керәбез дә чәй эчәбез, проблем юк. То есть сине любой туктаткан кешене заправка стали чәй эчәтәсеңме? Ну, конечно, әйдәгез чәй эчәбез диябез, керәбез дә чәй эчәбез. Ну все. Ну, главное мине не угощать тиешләр. Ну все. Мин Рамилгә әйтеп куйдым. Әгәр дә син бу ябыштыргансың икән, сине теләсә кайсы вакытта, теләсә кайда тотып алып, сине Чәйгә чакыралар. наоборот соратырга мөмкиннәр. Юк, мөмкиннәр дип әйтеп куйдым. Шуңа күрә мин әйтәм, синең бардачогыңда булырга тиеш. Тукайлы, карлыганлы, мәтрүшкәле Әйе. чәй. Рамил, шуңа күрә менә мондыйны миллине алып куй синең хәр өчен, яме?
Менә бу алда гүл, артта чәчәк дигән кемгә кызык булырга мөмкин дип уйлыйсың? Ишәрләргә инде. Азоннан, дуслар, сез дә аласыз. Лилиягә инде берсен бүләк итеп куйдым. Анысын Үзең шундый дигән. үзең шундый. Анда маймыл төшерелгән, граната тоткан маймыл төшерелгән. Лилияның бик күзе төште аның ВКонтактеда. Мин шулай уйлыйм инде, мин зарулам йөргәндә минем арттан сүгенеп калалар. Тоела. Сен тоясыңмы? Или күрәсеңме? Миңа шулай кебек тоела. Шуңа күрә әгәр Шуңа дә күрә мин теге җавап биреп тормас өчен машинам артында шундый ябыштыргыч булса, бик күңелле булыр дип уйладым. шундый бер фраза бар иде урысларда: 7 бет, 1 ответ. Менә бөтенесенә бер җавап. Шушы бер ябыштыргыч. Лилия әгәр дә Мактасалар да үзе шундый, хурласалар да үзе шундый. әлбәттә, ул бумеранг булып үзенә кайтачак, кешегә ул теләк. Лилия, шулай без сиңа бүген, конечно, уешларын бик күп бирдек, ләкин монысы да әгәр дә машинаңа ябыштырсаң, безгә зинһар өчен фото я видео җибәрми калма, яме? Без бик сөенербез. Бүгенгә безнең распаковка тәмам. Лилия, сиңа бик зур рәхмәт. Синең төкле аягың белән башлап җибәрдек. Соңгысы булмасын дип ышанасы килә. Шуңа күрә синең, Лилия, шәйләрең тәмле булсын. Рәхмәт. Теге конфетларың тәмле булсын. Барыбызга да уңышлар. Оң булсын. Амин. Рәхмәт. Пока-пока. Дуслар, безнең шушы милли татарча распаковка ошаса да, нишләтәсең, ошамаса да, лайклар куйгыз, комментарийлар языгыз. Интернетта татарча контент булай да күп түгел, ләкин безне үсендереп җибәрсәгез, без тагы да кызыклырак проектлар эшләргә сүз бирәбез. Я, икенче распаковканы эшлибезме?